Башкортостанда яңа истәлекле дата барлыкка килде. Быелдан 10 ноябрь Башкорт кавалерия дивизиясы көне дип билгеләнә. Һаумһагыз эфирда интервью тапшырабыз, студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостандың Милли архивының бүлек мөдире, тарихчы һәм журналист Азат Ярмуллин. Азат Шикерьянович, һаумһагыз. Һаумһагыз. Әгәр иң тәүдә көндең тарихына күз һалайык. Ни өчен тап 10 ноябрь Башкорт кавалерия дивизиясы көне дип билгеләнде? Мына тарихта алып карак. 41 елдың ноябрь битинде немец гаскәрләре Мәскәүгә якынлашып килә битинде. Шуңа күрә лә ошо сорда, катмарлы сорда ил итәкчелеге Сталин, халык оборона комитетының рәисе ошо карар чыгара, ошо милли республикаларда кавалерия дивизиялары, уксы дивизиялары төзү мәсьәләсе буенча. Һәм менә ошо безнең республикала инде 13 ноябрь телеграммалар һәм ошо Башкортстанда 2 кавалерия дивизиясын төзү буенча карар кабул ителгән була инде. 112-нче һәм 113-нче кавалерия дивизиялары. Ягъни улар баштан ук икәү булгандар, 112-нче һәм 113-нче. 113-нчеһенең тарихын без белмәйбез. Гомумән алганда 20 милли дивизия каралган була ошо Совет илендә. Совет итәкчелеге тарафынан төзү ошо милли республикаларда һәм 2 дивизия Башкортстанда инде. 13-нче дивизияның тарихына килгәндә булай, менә икеһе лә башлана, ошо оештырыла башлана инде. Әмма ләкин команда составы менән башка кирәк-ярактар менән тулыһынча тулыландырып өлгерә алмайлар. Шуңа күрә лә 42-нче ел битендә билдәле булуынча 112-нче дивизияны, кавалерия дивизияны фронтка озаталар, ә инде 113-нче дивизияны таратып, бер өлешен ошо тулыландыруга китә 112-нче дивизияга, калган өлешеннән Туймазы калаһында 9-нчы кавалерия, запас кавалерия полкы оештырыла инде. Һәм артабанғы айдарда ошо кавалерия полкы, запас кавалерия полкы ошо фронттагы 112-нче Башкорт кавалерия дивизиясын тулыландырып тора инде. Һез әйттегез, Совет илендә ул осорда берничә хәрби, милли хәрби берекмә оештыру турында карар кабул ителә дип, тагы нинди милли республикаларда оештырыла улар һәм Башкорт кавалерия дивизиясы нимә һәммән аерыла улардан? Урта Азия республикаларында, улар зур республикалар бит, халкы ла күп, онда күбрәк, хәтта 5 берәмлек дивизиялар, монда күбрәк дивизиялар төзү турында карар кабул ителә. Әмма менә әйтергә кирәк, фронтка 42-нче елда тик 3 кавалерия дивизия гына әзер була, һәм уларда иберләр. 112-нче Башкорт кавалерия дивизия һәм Кабарды-Балкар дивизия һәм Калмык дивизия. 3 дивизия фронтка китә инде 42-нче елда. Һәм 42-нче елдың шундай канлы яузарында менә 2 дивизия, Калмык дивизия һәм Кабарды-Балкар дивизияһы нык шулай ук Башкорт дивизияһын атап әйтергә кирәк, сынапта канлы яуда зур югалтулар кичерәләр, 3 дивизияла. Әмма менә 2 дивизия инде сынапта зур нык югалтулар кичергәс, 2 дивизия ошо 42-нче елда уларды тараталар инде. Шуңа күрә лә атап әйткәндә ошо 20 дивизиянан каралган 20 дивизиянан тик бер дивизия гына, милли дивизия гына, ошо кавалерия дивизиясы дип алам. Ошо Башкорт кавалерия дивизиясы 42-нче елдан фронттан алып 45-кә тиклем Берлинга тиклем барып җитә инде. Бу сынапта уникаль күренеш дип атармын. Бөтен дөнья башкортлары курултайы Шаймуратов варифтары дигән акция игълан иткәйне. Менә уның һөҗүмтәләре буенча нимәләр әйтергә? Проекты менә бөтәбез дә беләбез бит инде. Уңгы елларда сынапта ошо дивизия тарихына, уларның яугирләренә, бигрәк тә дивизияның легендар командиры Шаймуратов кала игътибар артты, элек тә бар иде. Шуңа күрә лә, әмма ләкин менә тарихтан билдәле булганча, тарихи документлардан дивизия фронтка киткән сакта 3823 кеше булган. Нашы беренче состав инде. Республикала, ошо республикала яшәгән, туган һәм ошо республикала дивизияга аерылып киткән кешеләр бит инде. Әмма буга тиклем менә әле асыкланды, буга тиклем ошо кешеләрнең, ошо яугирләрнең, ошо безнең республиканан фронтка дивизия составында хезмәт иткән кешеләрнең тулы исемлеге лә юк, уларның биография буенча мәгълүматлар әз. Рәхмәт әйтергә кирәк, сынапта
халыкка без халыкка ыйлайын кейник Анкета толтырып мөрәҗәгать үзегездә булган иттеләр. материалларны ебәрдек дип һәм 200 ашу мәгълүмат алдык. Әлбәттә Башкортстан хәрби комиссариатына мөрәҗәгать иттек, унан да байтак кына материал алдык. Төп материалда әлбәттә без Подольск калаһында, Мәскәү өлкәсе Подольск калаһындагы Россия оборона министрлыгының үзәк архивында ошо кавалерия башкорт кавалерия дивизияның фондындагы бер адна эшләп, менә быел март айында 500 бит материал күчереп алып кайттык. Нинди кызыклы фактлар асыкланды? Исемлектер, бик кызыклы фактлар онда күп. Шуга игътибар итәргә туры килде. Ошо документлар менән эшләгәндә менә күрәһең фронтта авырлыктар сыгып, бәлки кайбер соракта кагаздар да етмәгәндер, кайбер документлар немец кагаздарының артында язылган инде. Бул ягын әйләндереп караһаң, немецчә язылган. Менә шуга игътибар иттек инде. Әлбәттә күп кенә кызыклы документлар күп. Мәсәлән, 43 елда Шаймаратов һәлак булгандан һуң инде Белов була бит инде уның командиры. Белов 43 елда ходатайство итә инде югары командованиягә ошо 112-нче башкорт кавалерия дивизиясына рәсми рәвештә башкорт кавалерия дивизиясе дигән исем бирергә дигән. Ягъни ул рәсми рәвештә башкорт атамагына әйтергә кирәк, без башкорт кавалерия дивизиясе дип атаһак та, рәсми документларда ул 112-нче кавалерия дивизиясе дип килә. Бул инде анда милли дивизиялар булһалар да бөтенләй дә шулай аталган. Әмма Белов үзенең теге нигезләвендә әйтә, менә бул снапта башкорт халкының шундай данлыклы улдарынан тупланган дивизия булды, үзенә алынган бөтә бурыстарды үтәне һәр вакыт үтәп килә, героик дивизия, шуга күрә лә рәсми рәвештә ошо дивизия, 112-нче кавалерия дивизия, ул вакытта инде 16-нчы гвардия кавалерия дивизия дип атала, ягъни башкорт дивизия дигән исем бирүдә хора инде. Ни сәбәптәндер, әлбәттә башка документлар тапмадык без. Ни сәбәптәндер бул игътибарсыз калдырыла. Игътибарсыз калган һәм билгеле булуынса Совет армиясында икенче практика була. Ягъни хәрби соединениялар ниндәй калаларда, ниндәй операцияларда батырлык күрһәтә, мәсәлән, шул калаларның исемләре бирелгән. Һәм Чернигов калаһын алуда кавалерия дивизия, башкорт кавалерия дивизия батырлык күрһәткән, снапта уга алар инде Чернигов дивизия, кавалерия дивизия дигән исем бирелә инде. Бuna ошо Шаймаратов варихтары акциясы буенча йыйынтык йыю нисектер басмага итеп әзерләү һәм халыкка тәкъдим итү нияте бармы? Снапта республика башлыгы грантына мөмкинлек туды. Грант ярдәмендә ошо тупланган мәгълүматты белешмә йыйынтык формасында сыгарга инде. Бул ветерандар тураһында белешмә йыйынтык була димәк. Ошо дивизияның яугирләре тураһында бүген көндә без менә нинди материал, нинди мәгълүматлар тупланык, шуларды алфавит формасында инде шушындай белешмә сыгарга ният бар. Бул ике этапта була инде. Беренчеһе ул анда интернетта буласак, ягъни бүтә кеше карый ала инде. Снапта шул бүген көндә бит интернет бүтә мөмкинлекләр бирә. Бәлки өстәйдә алырлар. Өстәйдә алырлар бәлки һәм менә әле бул эш менән бүген көндә башкорт энциклопедия гыйльми нәшрияты эшләй, улар профессионал бул җәһәттән энциклопедиялар, белешмәләр эшләү буенча югары шуга күрә лә улар менә вәгъдә итте инде февраль айына ошо эште тамамларга дип инде. Быел республика халкының, дөем халыктың дип әйтәйек, шундай зур хыялы буйымга ашты. Дивизия генералы Шаймаратовка герой исеме бирелде. Дивизия ветерандарының калгандардың батырлыгы нисек мәңгеләштерелде? Снапта менә Шаймаратовка герой исеме бирү җәһәтеннән караганда снапта бик быел зур вакыйга, тарихи вакыйга дип атап үтәргә кирәк һәм тәфсиратта республиканың башлыгына рәхмәт итәргә кирәктер, чөнки бул тарих 47-нче елдан башланган. Атап әйтергә кирәк, 47-нче елда ошо республика итәкчелеге беренче тапкыр ошо генерал Шаймаратовка герой исемен бирү мәсьәләһен күтәрә, ходатайство итә инде. Һәм снапта теге тарихи гаделлек тормышка тетеп әйтергә була инде. Һәм беләбез бит инде менә Алла бирһә Совет мәйданында
шулай һәйкәле буласак бит инде. Шуңа күрә лә был йәһәттән республика итәкчелегенә әлбиттә зур рәхмәт әйткә килә инде. Ә инде гомумән ошо дивизиялағы ветерандардың, ошо дивизиялағы яугирҙәрҙең исемдәрен мәңгеләштереүгә килгәндә, был йәһәттән дә менә беҙ ҡоролтай йүнәлешендә эштәр алып барабыҙ. Бигерәк тә Радик Рәлиф улы Бахтиев шулай өйрәнеп, үҙенең ауылдаштары, ул әйткәндәй Краснокама районы Яңы Аҡтаныш ауылынан, уның ауылдашы Хәнәфи Нурғалиев, капитан Хәнәфи Нурғалиев тураһында асыҡланы. Баҡтиһәң, ул Таһир Күсимовтың полкында штаб начальнигы булған һәм Сталинград фронтында һуғышҡан саҡта Таһир Күсимов ҡаты яраланып госпиталгә оҙатылғас, ул штаб начальнигы булараҡ ошо полк менән командалыҡты үҙ ҡулына ала һәм Абливская тигән станцияны алыуҙа ҡатнашҡанда батырҙарса һәләк булған инде. Шуға күрә лә һәм ул ауылдан иң ҡыҙығы снапта тағы бер шәхес, тағы бер яугир килеп сыҡты, асыҡланды. Ул 37 йылда Башҡортостан исеменән Рәсәй СССР Верховный Советының депутаты булған, Әхмәҙуллин фамилиялы кеше инде. Уны байраҡсы тип тә атағандар. Ул инде мына байраҡ тапшырған саҡта снапта шул тантанала ҡатнашҡан, байраҡ алып, һәм шулай уҡ батырҙаса һәләк булған инде. Һәм мына ошо ике шәхесте бөгөн көндә снапта мәңгеләштереү эше бара. Ул ҡоролтай тарафынан ходатайство булды һәм ошо ике шәхескә инде, ошо ике яугиргә дивизияның ауылдағы Яңы Аҡтаныш ауылындағы ауыл клубына һәм мәктәпкә исемдәрен биреү буйынса һәм Таҡтаташ асыу. Мына был бер йүнәлеш инде. Һәм әлбиттә башҡа йүнәлештәрҙә лә беҙ һәм киләһе йыл дивизия ойошторолоға 2 йыл һәм был билдәле дата алдынан да тимәк ошондай мәңгеләштереү эштәре дауам итә. Әүҙемләшелер һәм башҡа райондарҙа был проекттарға ошондай йүнәлешкә ҡушылыр тип уйлайым, снапта дөрөҫ. Һәм ғөмүмән мин уйлайым инде тарихсы булараҡ ғөмүмән һәр бер беҙҙең Башҡортостандың районында ошо Башҡорт кавалерия дивизияһына яугирҙәренә бағышланған һәйкәлдәр булырға тейеш дип уйлайым, тулы исемлектәре менән. Сөнки был беҙҙең республика халҡына үҙенсәлекле һәйкәл булып тора. Үҙенсәлекле һәйкәл һәм снапта ошо яугирҙәргә, ошо тыуған ил өсөн, ватан өсөн башын һалған яугирҙәргә тағы бер тапҡыр беҙҙең тарафтан иғтибар һәм шундай ихтирам булыр инде дип уйлайым инде. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт, уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Башҡортостандың Милли архивының бүлек етәксеһе Азат Ярмуллин менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.